Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә яңа яшьләр үзәге ачылды. Бөгелмә укытучылары көч сынаша. Ознакай политехник техникумы юбилейын билгеләп узды. Қолабызның иң беренче мәдәни объектларының берсе булган Максим Горький исемендәге мәдәният йорты бүген фабрика исеме астында ишекләрен ачты. Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Мәганов инициативасы буенча шәхси милектә муниципалитет милкенә күчкән бинаны Линә Хәсәншина күреп кайтты. Тельман урамы 57-нче йорт электән үк яшьләрнең җыелу урыны булып торган. 1000 ярымга якын квадрат метр мәйданлы бина совет чоры архитектурасын һәм шәһәр төзелешенең нигезен чагылдыра. Шул ук вакытта үз тарихы булган, халык белә торган урын булып тора. Вишенкой на торте явилась, конечно же, поддержка Татнефти. Получилось действительно сделать такой супер концентрированный, насыщенный объект. Все в складчину дружно сделали такой шикарный подарок в честь 70-летия. И я считаю, что это шикарный подарок под Новый год для нашего города. Объект уже в ближайшие дни и в новогодние праздники будет наполнен жизнью и будет расцветать. 2019 елда муниципалитет бинаны балалар һәм яшьләр эшләре идарәсенә тапшыра. Бүген ул илебез президенты Владимир Путин йөкләмәсе буенча тормышка ашырылучы регион для молодых яшьләр өчен төбәк комплекслы үсеш федераль программасы кысаларында фабрика яшьләр үзәге буларак ишекләрен ачты. Очередной большой, красивый, универсальный, комфортный объект молодежный центр открывается для молодежи Татарстана. Я должен вам сказать, что на сегодняшний день нет такого региона в нашей стране, где бы в год открывалось по 5-6 молодежных центров. И это Республика Татарстан. Биредә күп функцияле зал, киберспортчылар өчен киңлекләр, шүлмә кеше, тегү буенча креатив лаборатория, театр, хореография, тавыш яздыру, сәнгать студияләре, коворкинг кафе һәм мини-типография урнашкан. Администрация и компания Татнефть огромное внимание уделяет развитию молодежи и большое внимание развитию общественных пространств. В том числе я могу сказать про компанию Татнефть. Наша доля здесь в реконструкции 7-6 миллионов. Татнефть компаниясы генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Наил Мәганов һәм Тимур Нагуманов инициативалары буенча Иске Әлмәт, Түбән Мактама, Кампус һәм Су-2 районнарында яңа иҗтимагый үзәкләрне проектлау баруын белдерде. Линә Хәсәншина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Татнефть компаниясында хезмәткәрләрнең потенциалын ачу өчен барлык шартларда тудырылган. Узган ел бригада җитәкчеләре өчен Татнефть мастер 2030 максатчан белем бирү программасы уңышлы гамәлгә ашырылды. Быел җитештерү башлыкларының яңа мөмкинлекләрен тормышка ашыру өчен яңа максатчан программа эшләнде. Татнефть компаниясының корпоратив университетында производство башлыгы программасы буенча укытуга старт бирелде. Укыту программасы барлыгы 9 модульдан тора. Оку 1 елдан артык дәвам итәчәк һәм катнаш форматта узачак. Бу электрон курс, онлайн һәм университетта дәресләр. Мы спросили их самих, каких знаний им сейчас не хватает для того, чтобы стать эффективным руководителем на 100%. И они поделились своей болью. Это, во-первых. Во-вторых, мы спросили руководителей более высшего звена, их непосредственных руководителей, как они считают, чего недостаточно их подчиненным. Катнашучылар зур кызыксыну белән укыту программасын өйрәнделәр, кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Получение новых знаний, совершенствование своих имеющихся знаний. Очень все замечательно, вот эти организации таких мероприятий. Эш пинпоинт алгоритмы буенча дәвам итте. Катнашучыларны 3 командага бүлеп, аларга берләштерүче темадан чыгып, исем, девиз һәм логотип уйлап табу бурычын бирделәр. Алга таба алар уйлап чыгарылган логотипларның мәгънәләрен аңлаттылар. Шулай итеп, Спутник, Союз һәм 13 Ойл-шина начальнигы командалары барлыкка килде. Укуны тәмамлагач, катнашучылар өстәмә квалификацияле яңадан һөнәри әзерләү турында диплом алачаклар. Бөгелмәдә 6-нчы урта мәктәп базасында ел укытучысы һөнәри осталык бәйгесенең муниципаль этабы булып узды. Анда шәһәр һәм районның гомуми белем бирү оешмаларыннан 6 укытучы катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сюжетында.
Лилия Аширова білім беру методикасы бойынша мастер-класс өткерем. Ел оқытушысы конкурсы минем үшін педагогик эшчәнлек үсешендә тагын бер мөһим этап булып тора. Бәйгедә катнашу яңа казанышларга этәргеч бирә дип сөйли ул. Лилия Аширова оқытучы булып 20 елдан артык эшли. Бүгенге көндә Мустафа Энҗал исемендәге лицей интернетта балаларга инглиз телен өйрәтә. Оқытучы һөнәре минем өчен балалар белән эшләү, аларның янган күзләрен күрү, аларны аңлап, аларның хәлләренә кереп, аларга ничектер дөрес юл күрсәтү минем өчен менә бу укытучы эше. Мәгариф хезмәткәрләренең һөнәри осталыгы конкурсының муниципаль этабында Бөгелмә шәһәре һәм районы укытучылары катнаша. Моңа кадәр педагоглар мәктәпләрдә ачык дәресләр, сыйныф сәгатьләре үткәргән. Муниципаль этапка чыгучы укытучылар 3 номинациядә чыгыш ясый. Ел укытучысы конкурсы, ул ел сайын үткәрелә торган конкурс. Быел бу конкурста 6 укытучы катнаша. 3 укытучы яшь укытучы, аларның стажлары 3 елга кадәр генә, һәм 3 укытучы зур стажлы 5 елдан күбрәк эшләгән укытучылар үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Мәгариф хезмәткәрләренең һөнәри осталыгы конкурсының муниципаль этабында Наталья Сергеева һәм Наталья Кислинская җиңүче дип табылды. Алар февраль аенда Әлмәттә узачак конкурсның зона этабында катнашачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Саидкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай политехник техникумы үзенең 70 еллык юбилейын билгеләп узды. Район мәдәният йортында үткән бәйрәм чарасында район җитәкчелеге, уку йортын төрле елларда тамамлаучылар, ветераннар, бүгенге педагогик коллектив, студентлар катнашты. 7 дистә ел эчендә уку йорты шактый гына үзгәрешләр кичерә. Биредә һөнәргә өйрәтү мөмкинлекләре киңәя. Быел техникум 150 миллионлык грант тоткан. Аның кысаларында уку йортының матди-техник базасын ныгыту, заманча техникалар алу планы куелган. Биредә белем алу өчен дә, спорт белән шөгыльләнү өчен дә мөмкинлекләр бар. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Безнең техникум булган вакытында бер этажлы шундый бараклар дип әйтергә була, бүгенге көндә нинди мотор безнең техникумыбыз. Уку йортында хезмәт куйган педагогларга, ветераннарга сәхнә түреннән дипломнар һәм истәлек бүләкләр тапшырылды. Данил Әхмәтовның хезмәт юлы 43 елны тәшкил итә. Элек авыр шартларда эшләдек дип искә ала ветеран. Кергән елларны инде безнең условиялар бик әйбәт түгел, условия почти юк укытырга, баракларда укытып бердек, анда кайшында баракларда укыттык. Лида без база дип йөртәбез интегендә, işte анда 2 барак бар я, укытырга кабинетлар юк я. Ул чагында безнең директор Булатов Дамир Салихович аңа зур рәхмәт. Бөтен зданиялар төзетте, способ белән төзедек барысында. Техникумда бүгенге көндә 36 педагогик хезмәткәр эшли. 393 укучы 12 төрле белгечлек буенча белем ала. Аларның һәрберсе район өчен кирәкле һөнәрләр. Димәк, киләчәк алар кулында. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда үсештә үзенчәлекләре булган сабыйлар өчен яңа ел бәйрәмен оештырдылар. Мира спорт сауыктыру комплексында Кышбабай бүләкләренә йөзү буенча ярышлар узды. 21 яшькә кадәрге сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикләнгән кешеләр балалар дип санала. Мирас спорт сауыктыру комплексында алар бушлай өстәл теннисы, шахмат, шашка, йөзү белән шөгыльләнә ала. Мне нравится плавание, и я хожу на него полгода. Мне нравится заниматься, потому что весело и подруга сюда приходит еще. Я очень быстро становлюсь и очень популярный. Я хочу выиграть эти соревнования и получить первое место. Ел сайын Кышбабай бүләкләренә узучы ярышларның иганәчесе Йөзү федерациясе. Бүген колабызда 100дән артык сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле бала йөзү белән шөгыльләнә һәм сәламәтлеген ныгыта. Это в основном физические качества и даже моральные. Преодолеть чего-то, это моральным относится. А физическое качество они это получают благодаря занятиям. Это выносливость, сила, быстрота и даже такое психическое состояние, как боязнь, то есть они отучаются от боязни от воды. Василий Архипов беренче ел гына инвалид балалар белән эшләүче инструктор түгел. Остаз балаларга ярдәм итүче йөзүгә күбрәк кеше йөрсен һәм савыксын дигән теләктә.
желаю, чтобы родители приводили своих детей на занятия по плаванию, это спорткомплекс «Мираж», чтобы этих дети занимались плаванием и участвовали почаще на соревнованиях. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа йылга санаулы көннәр калып бара. Үткән елга йомгак ясап, яңа елга яңа өметләр баглап, өлкәннәр дә, балалар да күркәм бәйрәмне каршыларга җыена. Шәһәр урамнарында да зур әзерлек ныклап бара. Аллы-гөлле утлар яна, чыршылар күз явын алырлык итеп бизәлгән, кар һәм боз сыннары ясалган. Бар җирдә ниндидер сихрилек, бәйрәм рухы сизелә. Ә бу ял көннәрендә шәһәребезнең үзәк яңа ел чыршысы ачылачак. Быел шәһәр урамнары көнчыгыш әкиятләре һәм төрки халыкларының традицияләре стилендә бизәлгән. Ленин урамы гына аерылып торачак. Анда төп тема Россия мәдәнияте һәм сәнгате елы хөрмәтенә рус әкиятләре булачак. Барлыгы 16 яңа ел локациясе барлыкка киләчәк. Төп мәйданчыкларда Кара күз скверы, нефтчеләр мәйданы, компетенцияләр үзәге, яшьлек скверы, сәламәтлек паркы һәм Түбән Мактама бистәсендә 23 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр тематик интерактив программалар узачак. Әлмәт шәһәр паркында яңа ел чыршысы инде эшләп килә. Бу шимбә 23 декабрьдә Кара күз скверында яңа ел чыршысын ачу тантанасы планлаштырыла. Ә инде якшәмбе сәгать көндезге 3-тә нефтчеләр мәйданында урнашкан шәһәрнең төп чыршысын ачу тантанасы була. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен чараларны оештыручылар театральләштерелгән программада әзерләгәннәр. 25 декабрьдә шәһәр халкын һәм кунакларын беренче поселокта Татнефть компаниясенең компетенцияләр үзәге янында 16 сәгать 30 минутта тантанага чакыралар. Ә 17 сәгать 30 минутта яшьлек скверында бәйрәм башлана. 26 декабрьдә 16 сәгатьтә үзәк чыршы янында нефтчеләр мәйданында, 17 сәгатьтә Түбән Мактама бистәсе мәдәният йорты каршындагы мәйданда, 18 сәгатьтә Кара күз скверында гаилә бәйрәме узачак. 2024 ел Россия Федерациясының президенты Владимир Путин тарафыннан гаилә елы дип игълан ителде. Шуңа бәйле рәвештә барлык кышкы чаралар гаилә традицияләрен саклау максатыннан оештырылган. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.